Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizinle de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslerde Tataristan'ın halk artisti Zühre Şarifullina. Tatar artisti ул жыр шығына түгел. Ул илче, ул ничектер шушы милләтне берләштерә. Удмуртияның Яңабырнак авылында milli hem dini turmuş. Сабан туйларында былай дәү табаклар белән май күмәче дип кабартманы майга салып пешерәләр я, чәй тыкмачы. Cemaat işlikçisi Elmire Əciyətullинаны искә алдылар. Şunday fidakar canlar bizge bugün yetmeyin. Yağlık meselesi kilip tuğaş, koylarga gına varmadı, küp mirmedi. Hizmet siyüşü Konçukovka Tatarları. Акча ул менә аяк астында күрдегез, кишерендә үстереп була, гәбестәсендә, только иренмичә эшләргә кирәк. Аның тавышы күңел төпкелләренә барып җитеп бөтен җанны айкап чыгарырга сәләтле. Су буенда учак яна, сарман, их дускаем киләле җырларын санап китүгә, сүзнең кем турында барганы аңлашыладыр да. Татарстан Республикасының халык артисты Зөһрә Шарифуллина турында сөйлибез бүген. Ул инде 40 ел татар музыка сәнгатенә хезмәт итә, тамашачыларны сөендерә. Татарлар булган күп кенә төбәкләрдә, илләрдә чыгыш ясады. Хәзер дә җиңсезганып иҗат итә ул. Тормышында төрле хәлләр була. Сикәлтәле гомер юлларын баш имичә чыга белә ул. Шәхесләрдә Татарстанның халык артисты Зөһрә Шарифуллина. Зөһрә Шарифуллинаның кулында 1965 елгы баян. Ул аның беренче уен кралы. Әтисе аны 9 яшьлек кызына кредитка алган була. 7 бала арасында төпчек булып дөньяга килүе дә тәэсир итми калмагандыр. Әтисенең иркә кызы шук була, үз фикерен курыкмыйча әйтә, максатына ирешә. Үз-үзен белә башлаганнан бирле җырлый. Күршегә кереп, җырлаганы өчен кәнфит прәннекле дә була әле ул. Мин уку дәврендә минсез концертлар узмады дип әйтсәм дә дөрес булыр. Һәм инде параллельно мин музыка мәктәбенә йөрдем, баян классына. Ничектер музыкага инде мин бәләкәйдән үк кирип шумган идем дисәм дә дөрес булыр. Сарманның сары сандугачы дия торган булганнар аның турында. Балачактан ияреп килә бу сүз. Яхшы укый, Казаннан консерватория каршындагы мәктәптән килеп тыңлыйлар да укырга чакыралар. Тик иҗат юлына киткәнче күмәк хуҗалыкта эшләргә туры килә. Ул елны әтисе белән абыйсы бер юлы вафат була. Әнисенә булышырга кирәк. 8нче сыйныфны гына бетергән кыз сыерын да сава, ындыр табагында да эшли. Әнкәй инде мине бик җырлатасы килми иде. Менә җырлыйсың, атаң белән абыең башына булды җырлауларың дигәч, мин инде бөтенләй туктаган идем. Шуннан соң инде безнең элек бит инде колхозлар арасында шундай конкурслар була иде инде. Менә безнең Татарстан колхозы дагы шушы концертка әзерләнде һәм монда инде мин җырладым. Менә шушы җырлау Мөгаим мине яңадан җыр сәнгатенә алып кирип киткәндер дип уйлыйм. Шул вакытта тамашачы аны бик яратып, сиңа җырларга кирәк дип киңәшләр бирә. Балалар бакчасында декретка киткән музыка укытучысы урынына чакырмасалар, язмышы ничек булыр иде икән? Сәнгатькә бер кирсәң кирегә юл юк. Иҗат дөньясы сихерли аны, һәм ул колхозга кайтмый. Сарма мәдәният йортында эшли, аннан Салих Сайдашев исемендәге Түбән-Кама музыка училищесында укый. Казандагы иҗат юлын Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә башлый. Бер ел үткәч, Татар дәүләт филармониясының эстрада бүлегенә Илһам Шакиров төркеменә конкурс игълан итүләре турында ишетә. Зөһрә Шарифуллина сайлау аша үтә һәм шунда эшли дә башлый. Илһам Шакировны остазы дип саный ул. Мин һәр вакыт карап тора идем. Ничек Илһам абый аралаша, ничек тамашачылар белән сөйләшә, шул хәтле югары зәвыклы, шул хәтле татарча матур итеп, тамашачы белән шундый итеп сөйләшә. Менә бөтенесен мин әлбәттә үземә сеңдереп бардым бу әйберләрне. Һәм ул миңа киләчәктә бик нык ярдәм итте. Инде үзебезнең төркемнәрне булдырып эшләгәндә, мин һәр вакыт ниндидер авыр хәлдә калсам, Илһам абый нишләр икән дигән менә үземә үзем сорау бирә идем.
Илһам Шакиров аның иҗат юлында гына түгел, шәхси тормышында да зур роль уйнаган шәхес. Бер заман аның төркеменә консерватория бетереп, баянчы Азат Хәлимов килә. Шул вакыттан Илһам Шакиров Зөһрә Шәрифуллина белән Азат Хәлимовны кавыштыру уе белән яна башлый. Менә сез ди шул хәтле ди бер-берегезгә тәңгәл киләсез ди. Берегез баянчы, берегез җырчы. Нигә әле сезгә ди кавышмаска ди. Мин инде ул турыда уйламыйм да, бигрәк тә әзрәк Азат миннән яшәрәк бит инде. Илһам абый димли безне чынлап тагын мин дә игътибар итә башладым Азатка. Ул да игътибар итә башлагандыр мөгаен. Якынайып, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезне сынап, бер-беребезне белеп. Чөнки без бит инде берничә ел очрашып йөрдек. Чыннан тагын без бер-беребезгә кирәк икән, легебезне аңлап, без кавыштык. 37 ел бергә алар. Азат Хәлимов Зөһрә Шәрифуллинаның продюсеры да, баянчысы да. Кайда гына булмаганнар. Урта Азия, Сибир якларын әллә ничә айкыйлар. Татарлар белән очрашалар. Татар артисты ул илче дә әле. Җырчы гына түгел. Ул илче, ул ничектер шушы милләтне берләштерә. Менә шушы концертларда бит безнең татарлар җыела. Татарлар берләшә. Үзләренең татар булулары белән горурланалар. Менә безнең инде халык, менә безнең кемебез бар, менә безнең илһамыбыз бар дип. Алар бит һәр вакыт горурландылар. Менә шушы татар милләтен, татар халкын Илһам абый да һәр вакыт әйтте. Моны мин дә кабатлыйсым килә. Безнең җыр саклаган, безнең дин саклаган. Иҗат юлында халык җырларыннан башлаган ул. Нигә яна йөрәгем җыры белән үз вакытында аеруча танылу ала. Балан күрми дисеңме әллә, су буеннан әнкәй кайтып килә кебек, тамашачы яраткан җырлар янына тагын бер халыкчан җыр кирәк була. 1990 елда Зөфәр Хәйретдинов аңа су буенда учак яна җыры бирә. Бу җырны мин җырлыйм менә 31 ел. Ул һәр вакыт минем белән бергә. Менә без икәү бергә йөрибез аның белән. Гастрольләрдә дә, чөнки бу җырны җырламасам, мине һәр вакыт җырлатмыйча калмыйлар. Соңыннан булса дагын, концерт беткәч булса да, миңа бу җырны җырларга туры килә. Су буенда ушак яна, кем кабызган ушакны. Кырыйдан җиңел кебек күренсә дә, чын иҗат күп көч таләп итә. Зөһрә Шәрифуллина гел өйрәнүдә, бик эзләнүчән, уйланучан җырчы. Бер җырны аласың икән, аны бит бик озак эшләп чыгарасың. Була ул кайбер җырлар менә бик җиңел генә сиңа килеп керә. Бар шундый җырлар, алар өстендә озак эшлисең, уйланасың. Ничегрәк итеп халыкка моны тәкъдим итим икән? Ничегрәк итеп тәкъдим итсәм, халык моны кабул итәр микән? Мине аңлар микән? Чөнки йөрәгең аша үткән җырны гына ничектер халыкка җиткерә аласың дип уйлыйм мин. Үземне белә башлаганнан бирле бар хыялым җырчы булу иде ди ул. Тик бер вакыт аңа сәхнәдән югалып торырга туры килә. 2 тапкыр юл һәлакәтенә очраган, операцияләр кичерә. Шулай да иҗаттан бер кайчанда туктамый. Ул вакытта тамашачы алдына чыкмаса да, өендә җырлар яздыру белән мәшгуль була. Аңа тик утыруга гомумән хас түгел. Әйтик, узган елгы изоляция режимы вакытында артистлар чыгыш ясый алмаганда да үзенә шөгыль таба. Балалар, Азат, миңа шундый идея бирделәр. Китап язарга. Бу минем инде күптәнге хыялым иде. Шундай бер истәлек калдырасы үзеңнән дигән. Күңел түрендә йөргән бу бер хыял гына иде. Менә шу пандемия булудан файдаланып, өйдә тик утырасы килми, концертлар юк. Мин менә шушындый китапны без чыгардык. Монда инде, бу китапта инде яшьлек хатирәләре, истәлекләр, әңгәмәләр, күп кенә фотолар, һәм инде минем репертуардан берничә популяр җырдагын кергән. Ике улы сәнгатьне бик яратсалар, төрле музыка коралларында уйнасалар да, аның юлын дәвам итми. Икесе дә 2 югары белемле, чит илдә дә укып кайтканнар. Оныклар белән бәлки бик йомшак әбидер инде мин. Хәзер балалар белән дәген ничектер икенче төрлерәк
теге аларга күбрәк наз бирәсе килә. Менә балалык вакытта бирмәгән назларны, менә хәзер 2 улым да олы бит инде, зурлар бит. Менә шуларны назлыйсы килә, шуларны яратасы килә. Менә шул яшь вакытта биреп бетерелмәгән назлар, менә хәзер шул назларны инде хәзер оныкларга бирәбез. Беренче ием гаиләм булса, икенчесе Татар дәүләт филармониясе булды, ди Зөһрә Шәрифуллина. Бик яратып эшләгән, хәзер дә аннан аерылмый. Өлкән артистларны берләштергән Илһамият төркемендә дә тора ул. Гомер саяга узмады. Эшләдек, Аллага шөкер. Яраткан тамашачым булды. Яраткан җырчы булдым. Менә бу бик зур бәхет бит ул. Халкымның яраткан җырчысы булу, ул искиткеч зур бәхет. Шуңа күрә дәген, мин бүгенге көндә дәген тамашачыма рәхмәт әйтеп яшим. Алар мине күтәрделәр. Зөһрә Шәрифуллина бакчасында һәр вакыт розалар үстерә икән. Тик айруча кыр чәчәкләрен ярата. Алар аның үзе кебек. Гади дә, шул ук вакытта серле дә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Яңа Борнак Удмуртияның Кизнер районында бердән-бер татар авылы. Кайчандыр кечкенә, ләкин гөрләп торган салада бүген 30лап кына хуҗалык калган. Бирдә яшәүчеләрнең дә иң яше 45-50дә. Аңа карамастан авылда миллилек, тел һәм дин сакланган. Күркәм кешеләре, үзләренә генә хас гырыф-гадәтләре бар. Авыл тарихы 1935 елга барып тоташа. Нигез салучылар Балтач районы Иске Борнак авылында туып үскәннәр. Тулырак алдагы видео язмада. Һәр хуҗабикәнең горурлыгы мул өстәл. Борнак авылының да аш-су устасы бар. Тәнзилә Гыйззәтуллина мич ашлары пешерергә әнисеннән өйрәнеп калган. Кунакка кем генә килмәсен, өстәл милли ризыклардан сыгылып тора. Бездә шул элек-электән инде токмачлы аш пешерәләр ие. Кадерле кунакларга дигәндәй инде дөгеле бәлеш, кыймак, сабан туйларында болай дәү табаклар белән май күмәче дип теге кабартманы майга салып пешерәләр ие, чәй тыкмачы. Аны каядыр кыш төне диләр инде, бездә чәй тыкмачы дип әйтәләр ие. Улы Айрат та аш-су серләренә төшенә. Бу хатын-кыз эше дип тормый. Дини белем алган егет Иркутск шәһәрендә имам булып эшли. Ел сайын ялга, Борнакка, туган йортына кайта. Пешерергә минем хобби инде. Мин аны интернеттан өйрәндем. Хәзерге заманда бит телефон булса, интернет булса, кеше хәтта скрипкада өйрәнергә була, уйнарга. Шуңа күрә интернеттан карап, рецептлар эзләп, шулай үзем пешерергә өйрәндем. Милли ризыклардан чәк-чәк пешергән бар. Ну, аларны күбрәк пираклар миңа күңелгә ята. Борнак 80 елдан артык тарихы булган урман ичендә урнашкан авыл. Кайчандыр 50 хуҗалык булган. Мәктәпкә генә 70ләп бала укырга йөргән. Ферма, клуб эшләгән. Авылның гөрләп торган шаклары бар иде дип искә төшерә бүген өлкәннәр. Вәгыйс Әүхәдиев тумышы белән Борнактан. Мөмкинлеге булган сайын туган нигезенә кайтып, хатирәләрен яңарта. Ураз айларында, значит, бабайлар акшам укыганда тегендә акшамны саклый торган инде. Без бөтенебез җыелып, Мөхәммәдия абзый чыгып, балалар бар кайтыгыз инде дип әйтсә, без бөтен авылны, значит, нитеп дигән шикел акшам әйтте, значит, ашар вакыт җитте дип бөтенебезне шулай җырыйдыр инде, нишлисәң инде бүтән. Авыл халкы үзләренә генә хас гырыф-гадәтләрне саклый. Мәсәлән, иртәдән кичкә кадәр һәр хуҗалыкта да урам капкаларын ачык тоталар. Бу кунакчылык билгесе булып тора. Һәрберсендә диярлек 2 йорт. Чөнки элек борнаклылар кап, лента сугып көн күргәннәр. Бу эш бик тузанлы, пычрак булганга, әлеге эшне башкару өчен тагын бер йорт салганнар. Бүген авылда лента сукмыйлар. Ләкин хуҗалыкларда 2 йорт сакланган. 2 каралтыдан тора ул безнең хуҗалык. Берсендә кухня була инде, ашарга пешерәләр, ашыйлар шунда. Икенче каралтансы зур, йоклый торган, ашап, ичеп, ял итәргә дәвигә менеп китәләр инде. Элек-электән шулай, бөтен каралтыны шулай, бөтен хуҗалыкны шулай салынган монда иләр. Борнакта өлкән яшьтә булсалар да, үткен зирәк милләттәшләребез яши. Мөнәвәрә бигә 83 яшь. Ул әле дә физик эшләр башкара. Нык булуының сыры кечкенәдән эш сөеп үсү ди ул. 14 yaşımdan pişen çaptım, 14 yaşımdan urak vurdum, kolxozga yerdim, jitinler jılıktım. O vakitte indi, onları 17 yaşta firmaga kirdim, şundan bitkençe firmada buldum ben.
Үз кагыйдәләре буенча яшәүче бу авылда тормышның тынып торганы юк. Яшьләр, балалар кунакка кайта, өлкәннәр аларны каршы алып узатып кала. Иң мөһиме, туган нигезләрен беркем дә онытмасын иде ди әби-бабайлар. Удмуртиядән Назир Нагманов, Дмитрий Демеев, Эльвира Вахитова, Татарлар. Hürmetli тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Җәмәгать эшлеклесе Әлмирә Әдиятуллинаны искә алдылар. Шундый фидакар җаннар безгә бүген җитми. Яулык мәсьәләсе килеп тугач, койларга гына бармады, күп мирмәде. Хезмәт сөюче Кончуковка татарлары. Акча ул менә аяк астында күрдегез, кишерендә үстереп була, кәбестәсендә, только иренмичә эшләргә кирәк. Татар дөньясы күренекле җәмәгать эшлеклесе, татар хатын-кызлары хукукын яклаучы Әлмирә Әдиятуллинаны искә алды. Ярдәм мәчетендә руханилар, җәмәгать эшлеклеләре, Әлмирә апаның дуслары, тарафдарлары җыелды. Ул үзенең эшчәнлеген Совет мәктәбе, Азат хатын журналларында башлый. 80-90 елларда милли хәрәкәт күтәрелешендә катнашты. Татар халкының милли һәм дини мәнфәгатьләре өчен көрәште. Мөслимәләргә паспорт өчен яулык бәйләп төшү хукукын яулап алган кеше булды. Айзат Шаймәрдәнов искә алу кичәсендә катнашты. Җәмәгать әхлаклы булыйк, әдәпле булыйк, алга барыйк, арткарышта түгел, алгарышка юнәлик. Җәмәгать. Әлмирә ханым һәр вакытта милләттәшләрен алгарышка өндәде. Кайда гына чыгыш ясамасын. Ул милли җыеннарда да, дини мәҗлесләрдә дә, сәяси митингларда да һәр вакыт татарның хукукын яклады һәм татарны йокыдан уятырга тырышты. Безнең шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям калдырган вазифаларны үтәргә тырышабыз. Әлмирә Әдиятуллина 83 яшендә вафат булды. Соңгы 2 елда ул авырып урын өстендә ята иде. Үзе ул Башкортстанның Илеш районыннан. 1965 елда Казан дәүләт университетында журналистика бүлеген тәмамлый. Совет мәктәбе, Азат хатын хәзерге Сөембикә журналларында эшли. Татар иҗтимагый үзәгенең солдат ата-аналарын яклау комитеты рәисе дә була. 1997 елдан Мөслимә журналын чыгара башлый. Әлмирә Әдиятуллинаның бакыйлыкка күчкәненә инде 40 көн. Коръән мәҗлесендә аның якыннары, дуслары, тарафдарлары, үз артыннан калдырган шәкерт һәм абыстайлары мөфтият җитәкчелеге җыелды. Әлмирә апа үзе Мөслимә газетасы чыгара башлагачтын да, менә ислам темасына яза торган журналистлар булсын. Шулар булсын иде дигән изгәләнеп әйтте. Һәм ул вакытлы матбугатта эшли торган шушы өметле яшьләрне һәрберсен әйдәгез Мөхәммәдиядә укыгыз. Мөхәммәдиядә белемегезне нигезләгез диядер. Һәм әлхәмдүлилләh без аралашканда әйтәдер. Менә бит Мөхәммәдиядә ни хәтле журналистлар укып чыкты. 1000 еллык мәдрәсәдә журналистларыбыз укып чыкты һәм бик матур иттереп шушы тапшыруларны алып баралар дип. Әлмирә ханым айруча 80-90 елларда милли хәрәкәт күтәрелешендә актив катнашты. Татарстанның беренче мөфтие Габдулла хәзрәт Галиуллин искә ала. Безнең эшебез мәчетләр, салу мәдрәсәләр булдыру юлында иде. Әннәйдә Әлмирә апа шул матбугат өчен алды һәм хатын-кызларны оештыру мәсьәләсен чиште. Әдиятуллинаның сәяси эшчәнлеген аерым билгеләп үтәргә кирәк. Ул һәм аның көрәштәшләре Россия паспортында хатын-кызларга яулыклы итеп фотога төшәргә рөхсәт алуга ирешә. Россия югары судында җиңеп чыгалар. Бик күп тырышлык күрсәткән бәйрәк яулыклар өчен бу бит яулык мәсьәләсе генә түгел, бу бит шәригать өчен тырышлык күрсәткән, динебез өчен тырышлык күрсәткән. Иншалла Раббыбыз үзе әҗерләрен бирер. Бүген менә безнең кыйрык астыннан бау йөртүче Әлмирә апа кирәк. Йоклап ятмас өчен теге. Менә Сөембикә мәчете астында гына Раки дигән сырахана бар, алдыртырга кирәк дигәч, бөтен кеше җүләргә караган шикелле карады. Аны алдыртып булмый инде дип йөри инде бу дип. Алдыр юк бит бүген. Менә тырышты бит. Менә шундый фидакар җаннар безгә бүген җитми. Әлмирә Әдиятуллина 20 елдан артык Сөембикә энеләре һәм кызлары бәйгесен оештырды. Әлеге чара һаман да дәвам итә. Аның төп бурычы яңа буын әзерләү иде. Милләтебезне җитәкли торган, республикабызны җитәкли торган, шушы
әдәп, әхлақи яқны ақсаттырмый торган буын әзерләргә кирәк кызым. Менә бу минем төп максатым бүгенге көннәрдә. Соңгы елларда ул Ярдәм мәчетендә эшләде. Ул безнең ярдәмнең бер шундый җаны иде дип әйтергә дә була. Бик кайнап ятты. Шунда ул, беләсезме, ул шул хәтле милләтебезне яратты, шул хәтле динебезне яратты. Ул үзе дә әйтә иде, мин горурланам, безнең динебез өчен дә, милләтебез өчен дә горурланам. Безгә инде аны хәтердә тотарга кирәк. Урын өстендә ятканчы ул зур проектлар белән йөрде. Хыялы Казан үзәгендә мәчет салдыру иде. Сөембикә мәчете өчен җир эзлибез. Җир эзлим. Мин генә түгел, минем фикердәшләр, бөтен җир эзлиләр, Казанның үзәгендә булырга тиеш улар бирсә. Коръән ашында Әлмирә Әдиятуллин исемендәге журналистлар конкурсы оештырырга тәкъдим ителде. Эшмәкәр Фәрит Мифтахов үз өлешен кертергә әзер булуын әйтте. Әлмирә Әдиятуллина дин һәм милләтне аерып яшәмәде, ул аны бер төшенчә буларак кабул итте. Ул милли, дини һәм моңлы иде. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Хезмәт төбе хәзинә. 100 елдан артык тарихы булган Башкортстанның Стәрлетамак районы Кончаковка авылында бүген күп санлы милләттәшләребез яши. Тырыш авыл халкы яратып дөнья көтә, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнә. Кончаковканы тирә-якка данлаучы Суфия мәчете турында узган тапшыруыбызда сөйләгән идек инде. Чиратта бу авылда яшәүчеләр, хезмәт сөюче тиктормас Кончаковка татарлары белән якыннан үз хәбәрчебез Миләүшә Латыпова танышып кайтты. Быел җәй башында илебездә яшәүчеләрне кишергә үскән бәя гаҗәпкә калдырды. Әмма ләкин август айында Батталовлар бакчасындагы кишер мул булырга охшаган. Фәнис абый, ничегрәк бәялисез? Кишер уңдымы быел? Әйбәт, елдагыча безнең кишерләр уңды. Моның сәбәбе, мин уйлыйм инде кишерне иртә дымнар бар вакытта язның башы белән чәчәргә кирәк. Кочакта туйдыра да кышкыны сагындыра. Кышкыны сагынабыз да тагын яз көне башлыйбыз. Әзрәк кенә утыртабыз дип, аннан соң әзрәк кенә утыртып булмый ул. Монда үлән үсмәсен әле дип, тагын утыртып куябыз, җир буш уятмасын дип. Тарихи мәгълүматларга караганда, Кончаковкага нигез салган авыл кешеләре элек сәүдә иткән тегермәннәр тоткан. Бүген биредә яшәүчеләрнең шактые шулай ук сәүдә итүгә әвәс. Шулар рәтендә Батталовлар гаиләсе. Алар озак еллар бакчачылык белән шөгыльләнә. Мин бакчачы түгел, мин малчы. Минем специальность уку буенча зоотехник мин. Бакчачылыкны Рәйсәнең әниләреннән Рәйсәгә карап өйрәндем. Беренче мәртәбә кәбестәнең ничек үскәндә белмидем. Кәбестәне мына иттереп яфраклары юмарланадыр дип уйлыйм. Алла кәзәтсә алай түгел икән. Тырыш авылдашларына халык та килгән кунаклар да соклана. Акча ул менә аяк астында күрдегез, кишерендә үстереп була, кәбестәсендә, только эшләргә, иренмичә эшләргә кирәк. Мин әйтәсем килә, монда Кончаковкада шул хәтлем яшиләр, әле менә яшьләр дә бөтенесе шундый матур үйләр салганнар. Йортларында чәчкәләр үстерәләр, урамнарда шундый матур дип горурлык, татар белән горурланам. Рәйсә Батталова татар дөньясында үзенең кылган изге гамәлләре белән билгеле, Башкортстанда танылган татар җәмәгать эшлеклесе, меценат Әсгать Корманаевның бер туган сеңлесе. Кызганычка каршы быел милләттәшебез көтмәгәндә вафат булды. Заманында Салават шәһәрендә татар конгрессы һәм татар милли мөхтәрият рәисе булып торган Әсгать Корманаев соңгы елларда Кончаковка авылы мәчете имамы булган. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.
Милләттәшләребез күпләп яшәгән бу авылны туристик үзәк дип тә әйтергә була. 13 ел элек биредә төзелгән Суфия мәчете тирә-якка киң билгеле. Бүген авылда 300дән артык кеше яшәү мәгълүм, һәм әлеге сан арта. Димәк, Кантиковканың киләчәге дә ныклы булырга охшаган. Башкортстанның Стәрлетамак районыннан Миләүшә Латипова, татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Әле күпме ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлыйк, матур киләчәккә юл сызыйк. Йорт җирләрегез имин булсын. Бүгенгә сау булыгыз.